Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, дуслар, хөрмәтле Хәлхәмич. Мин инде ничек дип әйтим икән, теге мактанасы килә бүген. Әле беркемгә мактанмадым, эч поша. Бүген Россия чемпионатының 4нче этабы булды. Беренчесе инде аның Тольятти шәһәрендә булды, икенчесе Архангельск, ул бик еракта, һәм өченчесе Чебоксар, 4нче этап менә бүген Казанда, Усатта, 5нче этап финал Тольяттида. Менә шушы ярышта анда Тимирзянов катнаша, дөнья чемпионы, анда Айдар Нуриев, Европа чемпионы, Брагин, бик күп көчле ниләр. Ну, Аллага шөкер, бүгенге көндә лидер дип әйтик инде, пачкам, инде куып тота алмаслар дип уйлыйм инде. 18 яшьлек Рөстәм Салаватович, ул безнең ничек дип әйтик, республиканың бер җиңүе бу. Шуннан кайтып килешем, шуннан кайтып килешем. Эй, рәхәт булып китте әле. Болай, мин бу зур рәхмәтемне әйтәсем килә Фәнил сиңа. Фәнил, син бик активный кеше, спортта да, сәнгатьтә дә. Менә шулай туры килде инде, актив катнаша алмадым. Бу юлы малайның шулай туры килде гонкасы. Тагын да оештырырбыз ала бирсә, бәлки Кубок Салават итеп эшләрбез. Бу менә минем бу атна түгел, 20-21 Кубок Салават, 25 ел Чаллыда. Шунда чакырам барыгызны да. Кечкенә генә призларым да бар, тапшырып китермен. Ну, мин инде ышанмаган идем үземнең җегетләргә. Теге ни эшләре юк, ни акчалары юк. Менә болар хәзер теге эшләмәскә өйрәнгәч инде уйный да белмиләр дип уйлаган идем. Рәхмәт сезгә, егетләр, молодцы.